Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламе Новоспасск бистәсенә оча. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле якташыбыз Нигъмәтуллин Джиганша Абдулҗәлил улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны әнисе Рауза, сеңлесе Галия, Алина, Самир һәм Наил, энесе Ришат, Әлфия, Илнур, Алина һәм Илдар. Тормыш иптәше Фәридә, улы Рафаэль, килене Олеся, оныклары Руслан, Алан һәм Даниэль Мәскәү шәһәреннән улы Ринат котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ватанны саклаучылар көнне дөньяга килгән кешебез гомере буе чын ир-ат исемен йөртә алды. Балам, яраткан улым, энем, абыебыз, сөекле тормыш иптәшем, кадерле әдибез һәм бабакаебыз 60 ел элек Иске Кулатка районы Карамалы авылында дөньяга аваз сала. Көтеп алынган беренче улыбыз дөньяга тугач, шатлыгыбызны билгеле сөйләп тә бетергесез булды. Артыннан, үзеннән соң туган эне-сеңлесенә дә ул гомере буе таяныч булып яшәде. Башлап мәктәп, аннары йөзебезгә кызыллык китермичә армиягә барып, илебез алдында булган хәрби бурычын үтәп кайтты. Бик яшьли алар энесе белән Новоспасская бистәсенә күчеп киттеләр, һәм шунда ул үзенең бар тормышын төзеде. Яраткан тормыш иптәше белән икәү улларын матур итеп тәрбияләп үстерделәр. Икесен дә югары белемле белгечләр иттеләр. Шатлыклары булып өлкән уллары гаиләсен корып 3 оныкны да инде бүләк итеп өлгерде. Лаеклы килеш ул баба исемен йөртә. Кеше уллары Мәскәү шәһәрендә яши. Үзе улым бер генә көндә тик тормый. Гаиләсе өчен җан атып, көне-төне тырышлык күрсәтеп хезмәт итә. Хезмәте аның ерак елларда йөк машинасы йөртүдә булды. Бүген юбилей көнендә барыбыз бергә җыелып, якыныбызны котлап китергә ашыгабыз. Ир-атлар сентименталь сүзләр яратмый диләр. Тик без яраткан кешебезнең туган көнендә йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә без аны яхшы беләбез һәм аның бүген шундый дулкынлануын сизәбез. Яраткан кешебез. Бүген календарьнең иң матур датасы, үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Беренче чиратта әнине бу искиткеч вакыйга белән котлыйбыз һәм аларның мәхәббәт җимешләре өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Мәхәббәтләрен алар сине туу белән дәвам иткәннәр, сиңа дөньяда иң матур сыйфатларны тәрбияләгәннәр. Шуңа күрә син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундай ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Раббым, йөргән юлларыңда фәрештәләр үзләре сине саклап йөртсеннәр. Бар кардәшләреңә карата да мәрхәмәтлек күрсәтеп яшәгәнең өчен Аллаһы Тәгалә сине олылап, бар бәла-казадан арындырсын иде. Без барыбыз да сине яратабыз. Якыныбыз бүген юбилейын каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә, ерак юлда тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куарышын, Аллаһ бирер безгә нәсебен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, әни, эне-сеңел, хатын, балаларың сиңа бәхет теләп калалар. Хөрмәтле Джиганша Абдулҗәлилович, юбилейгыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр,
бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр, җилләр исә, исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә очмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек, яшидек кичә. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Килсен көннәр, китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.